Оны көп ойласаң да бит инде өкүнүүдөн бир нидей файда жок. Фәрит ауырып китте дип, инде тизгине әтисе китеп барып, Кайтып та китте инде. кайтып кеткенде, менеп әле самоварларны утыртып башына, самовар үстенә чәйнекне аяк белән менгереп, институтка алдылар экзаменсыз нисезгенә. Рәхмәтлемен Фәриткә дә, чөнки бер сүз әйтмәде, аңа да шитим булган чаклар булды, бик авыр чак булды. Көтелмәгәндә ди. Юк, айтып бик каты җыладым да, ваннага кирип, яшьләр агызып, аннан соң инде Раул янына чыктым. Йөрәк урында түгел бит инде. Барыбер теге уйлыйсың. Әллә теге тумыштан бирелгән талантмы, әллә Ләйләнең менә шундый мөхиттә үсүе? Мин сине хәзер ачуланам, йокламыйсың да син. Менә ничектер, чын артистларча чын Кадерле дуслар, Сөембикә журналының «Кем баласы димәгез» проектының қонағы бүгін Татарстанның халық артисты, Муса Жәлил премиясы иясе, жыршы Римма Ибрахимова. Хәерле көн, Римма ханым. Хәерле көн. Римма ханым, балаларыгызга киришкәнче, әйдәгез сезнең гаиләгезнең нигезеннән башлыйк әле. Сезнең ирегез, танылган цирк артисты, трюклар күрсәтүче Раул Таишев. Сез аның белән кая таныштыгыз? Мәскәүдә безне менә җыеп алып бер төркем балаларны филармония җибәрде Мәскәүгә укырга. Балаларны ничә яшь иде сезгә ул вакытта? Балалар дип инде, ничә 18 Балалар 17-18 яшьләрдә төрлесе бар иде. Нур абый, Нур Мөхәммәтов мәсәлән. Аңа инде шактый олы яшь иде. Ул да безнең белән бик нык зур сайлау үткәреп, менә без шул уннан артык кеше Мәскәүгә китеп бардык. Рәхәтләнеп дип инде үзебездә ышанмыйча, чөнки Мәскәү хәтле Мәскәүгә укырга ничек китәсең әле, кая, менә шулай безнең бәхеткә туры килде инде. Анда Клара Хәйретдинова, Рәбига Сибгатуллина, Зиннур Нурмөхәммәтов, менә мин, биючеләр, аннан Эльба Закирова, Виктор Шәрәфетдинов. Менә шулар белән бергә укып, бөек җырчы Георгий Павлович Виноградовта укыдык. Ул теге элек-электән данлыклы җырчы инде ул, бик зур исемнәр бире булган. Шул без анда уку безнең өчен зур бәхет булды. Менә шунда укып, өйрәнеп, татарча җырларында җырлатып, русчасында җырлаталар иде, чөнки педагоглар рус булгач инде без анда татарчаны гына җырлап йөрмәдек. Менә шулай итеп Мәскәүгә килеп эләктек тә без. Мәскәүдә 2 ел укыганнан соң кире әйләнеп филармониягә кайттык. Раул абый белән? Раул абый ул вакытта Омский дигән шәһәрдә эшләгән кеше, татар, Украинадан чыгышы. Ул инде анда килде дә инде, татарларны күреп, татарча белмәй әле ул вакытта. Татарларны күреп, ничектер туган үз кешеләрен күрде. Туган кеше килде бит инде. Әллә кайдан ерактан килеп, татарларны очрату. Инде алар ул безнең белән шулай бер елма шөгыльләнде анда. Аннан соң үзе теләп филармониягә шалтыратып, филармония белән сөйләшеп, филармониягә кайтып та китте. Безнең алдарак. Менә шулай дип без танышкан, шулай дип эшли башлаган кешеләр. Гаилә кырдыгыз инде. Гаилә кырдык, әйе. Инде шул филармониягә кайтканнан соң, күпмедер вакыттан соң гаилә кырдык, балаларыбыз туды, менә мәшкиле яши башладык. Бик күп гастрольләргә йөрдек инде. Гастрольләргә йөрдек, балалар да шул әзрәк кешедә калып та торып, менә шундый ниттегендә ничектер килештердек. Менә шуны сорамакчы. Бер безнең бик күршедә бик әйбәт бер әби бар иде, кызы белән торалар иде. Кызы ире, үзләренең балалары юк. Менә шул вакытта алар бик рәхәтләнеп, без Фәрит улыбыз инде Фәритне калдырып йөри башладык. Күпмедер вакытка барыбер күрше әбигә ышанып калдырасыз. Ышанып калдырдык, ул ышанып калдырырлык кешеләр. Буйса булай гына калдырып китеп булмас иде баланы. Безгә менә ул да бик яхшы туры килде. Менә Фәрит шулай язган инде. Әтияне еш кына киттеләр, миңа теге күрше әбидә дә калган чаклар булды, әбиләргә дә кайтып киткән чаклар булды, алда торган вакытлар еш булды дип. Менә хәзер искә алып
үкенмисезме? Ул бит яшьлек белән инде чыгасың да китәсең. Ә хәзер кире кайтып уйлагач, эх, менә ул вакытта шулай иттем бит мин дип, бу бала үзе генә калды бит дип уйлаган вакытларыгыз буламы? Аны күп уйласаң да бит инде үкенүдән бер нинди файда юк, бер нәрсә дә юк. Без инде үзебезчә гел китеп, аны үзебез белән алып барырга тырыша идек. Менә мәсәлән, мәктәпкә кергәнче ул безнең белән җәй көннәрендә рәхәтләнеп йөрде. Гастрольдә әтисенең эшләгән моноциклда әтисе йөридер, бер тәгәрмәчле. Шунда өйрәнде, рәхәтләнеп жонглировать итәргә өйрәнде. Үзе дә сәхнәгә чыгып нәрсәдер күрсәтәдер. Каникул вакытларында шуңа күрә ул бөтенләй үк теге аерылып китте дигән сүз түгел. Инде шундый вакытлар булды. Бер вакытны инде шалтыраталар, без Ульяновскийда чыгыш ясаганда Фәрит авырып китте дип, инде тиз генә әтисе китеп барып, Кайтып да китте инде бала янында. Билгеле, бала янында ничек инде кайтмыйсың. Бала бит ул иң кадерле кеше. Шуңа күрә менә шундый хәлләрдә булгалады. Төрле чак була бит. Моноцикл дисез, ул теге әтисеннән бер тәгәрмәчле велосипед кебек әйбер инде. Бер тәгәрмәчле велосипед кебек әйбер. Ул башта кичкенә. Аннан соң ул берничә метрга, 3 метрга якын зурлыкта. Ул шунда менеп, әле самоварларны утыртып башына, самовар өстенә чәйнекне аяк белән менгереп, менә шундый. Рауль абый. Ә Фәрит нәрсәсен эшләргә шунда йөрергә өйрәнде инде. Фәрит йөрергә өйрәнде шунда. Бик теге зур сынау мәмәде, чөнки анда теге аякның җитешлеге кирәк бит әле. Шулай итеп, сәхнәләрдә дә шулай чыгыш ясап бирде әле, әйме? Чыгыш ясап бирде, әтисенә булышып, анда бит әле теге булавлар белән уйнарга кирәк, ул булавларны чыгарырга кирәк, анда чыгарып, булышып инде әтисенә нәрсә кирәк, горурланып, шул бит сәхнәгә чыккач шул яшьтән. Билгеле. Ә менә мәктәптән инде йөрәк иде соң Фәрит. Малай кеше бит, еш кына теге сезгә дә китергә туры килә, күз колак булып торырга кеше кирәк. Тәртибе ничек иде Фәритнең мәктәптә, ничек укыды? Әйбәт. Ул теге без аны чыннан да контролировать итеп теге гел күзәтеп тора алмадык инде. Эшлисе дә бар, чыгып китәргә китмише дә булмады. Шул әби белән калдылар инде алар. Әби теге аның кызы белән кияүе карыйлар, киләләр иде инде. Шуңа күрә без инде яйләнгән, ничектер инде Фәрит тә улы. Фәрит инде мәктәптә укыгандан да бер инде яңа проблемалар булмады. Бик яхшы укыды. Акыллы бала бу. Бик яхшы укыды. Ниндидер олимпиадада җиңеп, без кайтышкан ул ниндидер урын алып, аны институтка алдылар. Экзаменсыз нисез генә кіріп китте инде ул шул мәктәпне битергәннән соң. Шуңа күрә мин бик рәхмәтлемен Фәриткә дә, чөнки бер сүз әйтмәде, аңа да читен булгандыр, билгеле инде. Әтиянең күп вакытка китсен дә. Әмма ләкин ул теге үзенең башын югалтмады. Үпкәләп искалмыймы? Сез бит мине калдырдыгыз, еш дип алай дип әйткән юк үскәч. Юк, булай әйткәләгән була юк, алай. Үпкә сакламый инде. Юк. Ул яктан безгә балаларга белән бик килештек. Менә Лейсән туганнан соң, инде Лейсән туган вакытта теге бик безнең илдә бит башланды ниндидер үзгәртеп корулар. Шул үзгәртеп корган вакытта бездә Лейсән белән дә шактый вакыт өйдә утырдык. Булай чыгып кына кирип, кыска гына вакытка чыгып кирип эшләп китеп кайта идек. Булай инде менә балаларыгызның арасы 16 ел бит сезнең, әйме? Ул нәрсә белән бәйле? Сезнең менә шул артист тормышы белән китеп йөрергә туры килү беләнме? Ике бала белән тагы да авыррак булыр дип уйладыгызмы? Фәриткә 16 яшь булганда гына Лейсән туган бит. Шулай, әмма ләкин без инде уйлаганбыздыр инде, эшләп киткәч инде эшләмичә дә торып булмый. Җаваплылык хисе дә бар. Бигрәк тә теге үзебез генә йөрибез, балалар калып тора. Төрле вакыт булгандыр инде. Әмма ләкин инде ул кадәр теге
Лейсәннең дә без бик калдырып бирмәдек. Без шул аннан соң мин филармонияга лектория бүлегенә урнашып, үзем шунда лекториядә теге кибетләргә, ниләргә куяларда чакыралар, заводларга, фабрикаларга барып эшләп бирдек без. Андый группа бар иде. Шуңа күрә бик лейсәнгә эләкмәде, Фәриткә әзрәк эләкте. Әйе. Алай булса да, Без карыйдыр, ябысы бик ярата. Калдырган вакытыгызда булганды. Әйе, калдыра иде. Юк, Фәриттең беренди ни юк. Ул алдына утыртадыр, үзе дәрес хәзерләп утырадыр, Лейсан шунда мәш килеп, нәрсәдер җыртып, нәрсәдер буяп, нәрсәдер утырадыр. Абысының дәфтәрләренә язышып. Әйе. Теге калдырып киткәнегез булдымы соң? Менә инде әзрәк үскәч, Лейсан инде кичкенә вакытта гына түгел. Менә абыең белән каласыз, без чыгып керәбез гастрольләргә дип. Алай калды. Юк, алай калдырмадык. Аннан соң Лейсан инде абыйсы зур мәләкин аны укыра барасы бар, нитәсе бар. Безнең күрше ханым бар иде. Бер бик аның үзендә шундый ук Лейсан шикелле кызы бар иде. Икесе бергә уйнап, шулай итеп утыралар. Ул вакытта бик каты чыгыш ясап йөрүп булмады минем дә. Әйтәм шулай теге барып кайтабыз, берничә көнгә барып кайтабыз. Аблай ойлар буе Җәй көне бирәктә 3 ай буена йөридек. Җәй көнендә билгеле Фәрит напчыгадыр, Лейсан эләкмәде бик алай. Фәрит ул вакытларны яратып искә төшерәдер сезнең белән гастрольгә чыгып киткән вакытларны. Төрле чак булгандыр инде, аның да яратты әйтә, чөнки моны билгеле инде безнең белән чыгып китү рәхәт, ярату сәхнәдә, үзендә сәхнәдә эшләгән кеше шикелле йөри бит инде. Шуңа күрә әйбәт, Фәрит белән бер проблема да булмады, Лейсан белән Аллага шөкер. Еш кына без олылар үзебез тормышка ашырып бетерә алмаган хыялларыбызны балалардан күрергә телибез. Сездә андай бер бар идеме? Менә үзегез бер яктан артист тормышының никадәр катлаулы икәнен, идә тору мөмкинлеге әзрәк икәнен дә аңлыйсыз. Икенче яктан балаларыгызда бит инде сәләт тә күреп, аларны да дәвамчыларыгыз итеп күрәсегез килгәндер. Фәрит әле ул фортепиано белән дә шөгыльләнгән дип беләм. Әйе. Олай бик теге Сез дә артист булырга тиеш дип, иҗат кешесе булырга тиеш дип истемәдегез. Андый нәрсә гомумән булмады. Фәритнең дә анда бик артист буласы килмәде. Әмма ләкин ул институтта укганда анда җыр белән шөгыльләнә башлады. Җыр белән шөгыльләнә башлау нәрсәдә алар да бит инде теге институтта концертлар куялар, тегесе монсы. Фәрит шунда арасына кереп китеп инде җырлый башлады. Русчасында, инглизчәсендә, татарчасында дигән шикелле. Менә шуңа күрә соңыннан инде ул институтларны битергәннән соң да ничәдер ел күпмедер кайдадыр эшләп алды. Мин кайда эшләп алганда белмим, үз юлы белән инде. Һәм шуннан соң инде кереп китте инде музыкага, аны чакырдылар Барс медиага оештыручы булып. Шунда ул бөтен коллективны җыеп, мәш килеп, концертлар оештырып, шулай итеп яши башлады. Шунда җырлап та китте. Шунда ландыш белән дә таныштылар. Менә аның бу оештыру сәләте, ул бит инде менә шул ук сезнең белән йөреп, гастрольләрдә сездән күреп, әтисеннән күреп алып калган теге бер тормыш багажыдыр аның. Ул аны эштә дә киләчәктә кирәк булган инде. Шулайдыр. Чөнки аннан соң бездә бик теге булышып, менә булай эшләп, тегеләй эшләй дип тормый бит. Үзенең башын эшләтеп эшләргә кирәк була. Бездә булмагач. Ул ягы да бар иде. Ул ягы да. Шуңа күрә теге Барс медиада эшләгәндә дә инде ул бик җырларын да бик сойлап кына, җырларын да теге бөтен кешегә бирергә кирәк бит инде. Ул шунда утырып шушы эшләр белән шөгыльләнгән кеше. Шуңа күрә җырларын да сойлап, үзе дә җыр чыгарып, җырлый башлады. Лейсангә 7 яшь булганда имегез сезнең иңнәрегезгә тормыш авырлыгы төшә бит инде сез. Әйе. Ялгыз каласыз. Рауль абый вафат була. Һәм менә бу вакытта инде тормышны тагын үзгәртергә, бөтен авырлыкны үзегезгә генә туры килә бит инде. Авыр шаклар булгандыр дип әйтеп торуның кирәге юк инде, бик авыр булган. Авыр шаклар булды, бик авыр шак булды. Көтелмәгәндә дигән шикелле, әмма ләкин инде ул авырый башлаганда бернинди яхшы нәрсә көтәргә
Булмаймыннан дип врачлар инде әйтеп куйдылар. Әмма ләкин инде барбыр яхшы нәрсә буламы, булмыймы дип тормыйсың. Эзи башладык дарулар, эзи башладык тегесен, эзи башладык врачларны. Мин инде врачларны барып, Муравьев дигән бик әйбәт врач бар иде, шул онкологиядә эшли торган. Шул вакытта инде мин аның белән барып сөйләшеп, ул бөтенсен тикшереп, бөтенсен ни хәлдә бу нәрсә, ул миңа әйтте инде. Мин әйтәм, әйдә машина бар инде безнең вакытта, машинаны сатыйк, бер нәрсә эшлик, бер төрле чит илгәме алып барып, лечениягә кай алып барсаң да, ай алып инсәң дә бер нәрсә дә булмый диде. Шуннан соң инде теге бик читен булды билгеле. Мен утырып, юк кайтып бик каты җыладым да, ваннага кирип, яшьләр агызып, аннан соң инде Рауль янына чыктым. Барсы да әйбәт дигән шикелле, кешегә әйтеп булмый бит. Инде ул үзе дә сизгәндер инде. Нишләтәсең, менә тормыш шундый нәрсә биргән. Бер нишләп булмый. Шу 1 ел тирәсе яшәде ул, аның апалары да килде. Казакстанда яшидер апасы, ире белән, иптәш белән, алар килеп инде шул хушлашып шулай киттеләр. Берсе яшүсмер егет, 16 яшьлек. Мен инде олорак инде егет дип әйтим индеме. Ләйсән әле 7 яшьлек кыз бала. Менә иң авыры нәрсә булды бер үзегезгә генә? Фәрит зур. Кирәк вакытта Ләйсәнне аңа да калдырып була. Ул бик яратадыр Ләйсәнне. Әйтәм, алдына гына утыртып, шулай торып кына кичкенә вакытта да шулай үстерде инде аны. Миңа бик зур булышчы, миңа бик зур үз институтында бетерде, мәшкилде, үз эшен дә тапты, акчасын да эшли алды. Мәсәлән, менә мин бик рәхмәтле бул Фәриткә дә, балаларга. Ләйсән дә садикка йөрде, укырга кирде, аннан соң укырга теге татар мәктәбе бар янда, безнең янда гына, шунда мин иртә белән кертеп, анда калдырадыр идем. Узын теге нәрсә диләр әле, мәктәптән соң да укулар беткәч тә Продленка дип. Продленка иде. Узын айтылган көн дип әйтмим. Менә шул вакытта да анда калып торадыр идем. Мин инде шул аннан соң аны алып шулай итеп. Ул кадәр үк теге Фәрит таянышыгыз булган инде сезнең. Бик зур таянышыгыз булган. Бик зур таяныш булды. Менә сүз әйтеп булмый. Балаларыгыз кайсы ягы белән сезгә ошаган, кайсы ягы белән әтиләренә ошаган? Нинди сыйфатлары? Менә карап торасыз бит инде, мәсәлән, әтисе кебек. Менә кара әтисе кебек Фәрит әтисенә ошаган чыннан да теге характерлары белән дә булып куя. Булай мин теге кемгә ошаган соң әле монсы кемгә ошаган дип уйлап караганда юк, вакыт та юк дигән шикелле. Ләйсән миңа ошаган инде аның кыйфәте, әмма миннән әзрәк нирәк. Теге ничек дип әйтим инде. Менә Ләйсәнне теге эй дип тора торган кеше түгел. Нәрсә кирәген белә үзенә. Нәрсә кирәген белә, нәрсә эшләргә, ничек кешеләргә кирәкме ул, юкмы, ансын үзе әйтә инде. Мин әйтәм, кызым, бәлки булай кирәкмәс дип торсам, әни кирәк, шулай, алай булса әйбәт була дип. Әлдә ул менә соң вакытна инде бигрәк тә әни кирәкми алай, әни давай булай эшлибез, әни булай, әни тегеләй, гел инде гел. Ул да хәзер сезнең киңәшче. Киңәшче, теге кирәк булганда, әни дә булай эшләп алай әле, монсы әйбәтрәк булыр дип. Иптәш дә әйбәт, Аллага шөкер, мин бик шат. Ләйсән шулай ук бер интервьюда булай дип әйткән булган. Мин еш кына абыемның һәм әниемнең кем икәнен яшерә идем дигән. Ул сезнең исәпкә, сезнең исем белән генә уңышка ирешүдән качкан булып чыга бит инде. Барсын да үзе эшләргә теләгән. Шулай. Ул бердәңдә теге мин шулай булам, өйдә мине урнаштыр дигәндә, булай монда укырга мин аңа бик теләгән идем. Музыка училищесына кертергә, анда алып барып мин аны тыңлаткан идем дә, аны алабыз, бәхетләнеп китергез шулай дип әйткәннәр. Юк, ул бармады. Юк, кирәкми миңа икенче институтка кирип, үзе кирип, үзе укып, үзе мәшгилеп шулай чыкты.
Менә телиләрме, теләмиләрме, танылган кешеләрнең балаларына шундый тамга тагалар. Бу, мәсәлән, Римма Ибрагимованың малае бит ул. Бу аның кызы бит диләр. Менә сезнең дә балаларга ияргәндер ул, аннан бит качып булмый, кеше сөйли бит ул. Менә андый очракта нинди киңәш бирә идегез? Бәлки алар моннан бу ситуациядән үзләре чыкканнардыр. Юк, алай теге менә бу Римма Ибрагимова кызы малай дип әйткән булганнардыр. Әмма ләкин алар бик теге менә Римма Ибрагимова балай мин Римма Ибрагимова кызы дип әйтеп йөргән кеше булмады андый. Үзен күрсәтеп, үзен әйтеп менә шулай әле мин әле шундый кеше дип юк, ул яклары юк иде балаларның, чынлап та. Аннан соң бит инде теге мин үз эшемдә, алар да үз эшләрендә үскәч инде монда теге син булай эшлә дип өйрәтеп утырдан инде балаларны әллә нәрсә коткарып булмый. Ләйсәнне «Ялан аяклы кыз» фильмында күргәч, бу Римма Ибрагимованың яшь чагы бит. Ул бит бу дип әйтүчеләр булды, киноны караучылар, әйме. Сез аннан соң Ләйсәндә интервьюларның берсендә әйткән, әни гомерем буе мине сәхнәдә күрергә хыялланды дип. Хәзер Ләйсән инде ул әйе бер ара җырлады бит. Инде ул сәхнәдә дә күренде, яшьләр дискотекаларында да чыгышлар ясады. Хәзер инде Ләйсән 2 бала әнисе. Сез әле аннан да әле дә көтәсезме? Сәхнәдә күрергә хыялланасызмы? Юк. Мин элек бәлки чынлап та хыялланганмындыр, чөнки ул тавышы матур, үзе сәхнәгә чыкканы бар, минем белән дә, без аның белән туйтларда җырладык, бер ара. Сабан туйларга чакыралар, икегез килегез дип. Шуңа күрә анда чаклар булгандыр. Әмма Ләйсән үзе теләп мин сәхнәгә менәм. Мин шулай аны ялан аяклы кыздан соң бик күп чакырып бирделәр яңадан бер кино төшерергә. Юк, бармады. Шуңа күрә аның үзенең акылы, аны күп мәгънә әйтсәң дә, әйдә кызым төшерик кино, әйдә шулай дип мин әйткән дә булганмындыр бәлки. Ул юк, башка төшмим. Балаларыгызга нәрсә бирә алдым дип менә горурланасыз? Белмим, мин теге сыйфатларны, менә мин аларга бу сыйфатны бирәм, моны бирәм, монысын өйрәтим әле дип тотынмадым. Алар үзләре ничектер минем аркылда булгандыр инде ул, минем ничек яшәгәнне күреп, менә үзләре ничектер тормышларын җайлап, үзләренең юлларын табып, үзләре ошаганча, әмма ләкин мине дә шаттырып, шулай күңел булсын дип. Менә шулай иттереп яшәгән кешеләр бу балалар. Чөнки мин теге менә булай эшлә, тегеләй эшлә дип торудан бер нинди нәрсә юк. Алар үзләре әгәр теләми икән аны, әйтәм ич мин аңа теге үкчекчегә керттереп тә карап икринде әйдә дип караган идем. Юк, онысы да кирәкми, юк, онысы да кирәкми. Аларның үзләренең ничектер Аллага тапшырып үзләренең башлары эшләде, үзләренең нәрсә телиләр алар шуны эшләделәр. Римма ханым, менә балаларга нәрсәне бирә алмадым дип үкенәсезме? Менә шулай берне бирә алмаганмын дип. Үкенүдән файда юк. Билгеле бар инде ул ниндидер, менә әйтәм ич калдырып чыгып киткәндә, кешегә калдырып чыгып киткәндә Фәритне дә барыбер йөрәк урында түгел бит инде. Барыбер теге уйлыйсың, ул әле ул вакытларда гел теге кисә телефоннары юк, гел шалтыратып, гел сөйләшеп кенә торыр, көнгә 20 мәртәбә, 30 мәртәбә. Ул вакытта анысы да юк, телефонга дип сөйләшергә дип барасың, теге районнарда, шәһәрләрдә, башка шәһәрләрдә анысы да булып чыкмый. Шуңа күрә андый ниләр бар икән. Үкенеч дип әйтмим, мин аны ничектер менә күңелгә авыр булып куя. Алайда сезнең бит инде гаилә менә ничәнче буын артистлар үсеп килә. Ләйлә Таишева үзе бер ясап куйган артист инде ул. Менә бу ничек уйлыйсыз, бу сезнең инде нәселдән киләме? Әллә теге тумыштан бирелгән талантмы? Әллә Ләйләнең менә шундый мөхиттә үсүе, җырчы әтисе, әнисе, әбисе, дәванисе янында үсүнең нәтиҗәсеме бу? Бу
чынлап та теге тормыштан килә торгандыр. Менә шулай булып туа бит балалар. Әтисе дә җырлый, әнисе дә җырлый, әбисе дә җырлый, әбисе дә сәхнәдә дигән шикелле. Ләйлә инде рәхәтләнеп җырлыйсы да килә, ул концертларында алып бара, ул Мәскәүгә дә барып, ниндидер берничә урын алып Мәскәүгә дә барып кайтты инде ул. Мәш килеп йөри, ул менә ничектер ул үзе нәрсә теләгәнен, нәрсә кирәген аңлап эшләгән шикелле миңа әлдә. Аны өйрәтеп торучы да, аны теге әтисе дә, әнисе дә менә шунда бар әле, кызым булай эшләле, тегеләй дип. Юк, ул үзе рәхәтләнеп шунда шигырьләрен өйрәнеп, ул мондый кичкенә вакытта ук шигырьләр сөйлидер инде. Мен аптырап тыңлап тора идем, шул кадәр җиткереп сөйләгәненә. Ул шулай булачак булган инде ул. Чөнки әйтәм теге әле бер рәсемен күрдем әле. Бу теге бер бәби курчакны тирбәтеп тора инде. Коляскада. Ул мин сине хәзер ачуланам, йокламыйсың да син. Менә ничектер чын артистларча чын ничә шуны сәхнә кешесе кебек ел вакытта ул ничә бер җирштә булды микән. Шулай итеп шул вакыттан ук тотынган инде ул менә ничектер ачуланып, анасың, шулай менә интонациялар белән бирде. Шуңа күрә мин шаккатып тыңлыйдыр инде шул вакытларда. Сезнең инде хәзер 6 оныгыз бар. 6 оныкның дәванысы сез. Шуңа да карамастан әле менә бик күп конкурсларда жюри әлешегездән туктамыйсыз. Сезнең графигыгыз бик тыгыз. Инде бу эшләрне калдырып, балалар белән генә, оныклар белән генә буласы килә дигән теләгегез юкмы? Өлгерәбез. Балалар белән, оныклар белән. Фәритләрнең шул әйтәмиш Хода белән Ходагый бар. Алар инде, аларга рәхмәт, мин гел укып торам, чөнки чынлап торып эшне ташлыйсы килми. Өйдә эшен ташлап, өйдә утырга калсаң, миңа ошый торган нәрсә түгел ул. Шуңа күрә хәрәкәттә булу кирәк. Хәрәкәттә булу кирәк. Мин менә өйдә утыра башласам, мин гел ничектер югалып кала. Сүрпәнәйеп, ни эшлим икән, нәрсә икән. Әле бит мин монда балалар янына йөрим, рәхәтләнеп, алар белән заниматься итәм, тегесен, монысын өйрәтәсең аларны, ачуланып аласың аларны, ничектер гел хәрәкәттә бәрәкәт. Шуңа күрә мин бик әле ташлыйсым килми ул эшләрне. Шуңа күрә балалар өлгерәләр, әйтәмеш, Ләйсән үзе әле 2 бала белән утыра, әле әзерге зураймыйча, анысы да әллә кая барырга җыенмый бугай. Шуңа мин тынычланып үземне кайгыртып йөрим. Бергә очрашкач җырлыйсызмы? Оныклар белән, балалар белән. Ой, оныклар Ландыш белән Фәритнең балалары, бабай бик гармонын ала да инде шул кадәр бирелеп аның уйнаганын күрсәң, ул бирелеп инде шуны, ул бөтен халык җырларын өйрәтеп бетерде инде аларга бөтен теге танылган композиторлар җырларын да өйрәтте, әллә инде авыр тегеләре уйлап та тормый, сүзләрен өйрәнәләр дә, рәхәтләнеп җырлыйлар аның белән. Мин бабайга да рәхмәт әйтәсем килә, шундый рәхәтләнеп ничектер алар шул сәхнә ул яктан да өйрәнәләр, бу яктан да өйрәнәләр, үстерәләр ул яктан. Бабай инде бик җырлатасы килә, сәхнәгә чыгарасы килү түгел бу. Ул инде теге алар җырларга да җырлый да белсеннәр, тегесе монсы әле Ләйлә белән әтисе җырладылар, мин Ләйләнең җырлаганын шаккатып карап тордым. Шундай әйбәт җырлый икән бу дип, ул кадәр үк дип уйламаганым, рәхәтләнеп тыңлап тордым менә. Димәк, киләчәктә әле бу Римма Ибраһимованың оныгы дип әйтерлек. Артистлар үсә әле сездә? Белеп булмый, әле аларның үсәселәре бар, әле аларның тавышлары алмашынасы бар. Кайсысы кем булыр, ни булыр, җырчы булырлармы, биючы булырлармы?
не юлынан, фән юлынан китерләр. Менә гомер безнең алар арасында аерылып тора торган гомер, ул инде фән юлынан китәргә тиештер дим. Гел менә аның гел дәресе хәзерләнгән булыр, аның гел эшләнгән, сумкасы җыелган, мәктәпкә үзе бара, үзе кайта ул. Әнвәр инде үзенчә кызык, ул инде җырлый да, ул инде музыка ягыннан бик не фортепиано да уйный, үзе нәрсәдер уйлап та чыгарган була шунда. Нәрсә булып чыгар, әле аларның билгеле түгел. Әле теге ничектер башы бар дигән шикелле, уртасы ничек булыр, ничек дәвам итәр анысы. Әлегә субханалла, әле барысы. Әлегә субханалла. Исән сау булсыннар, иң кирәге саулык, сәламәтлек. Алима ханым, менә балаларга бер төрле карыйсың, оныкларга икенче төрле карыйсың. Балаларны үстергәндә әле үзеңдә дә ниндидер амбицияләр була, оныкларны инде аларның булган өчен генә яратасың. Сездә дә шулаймы? Балаларга да, оныкларга да төрле караш идеме? Шулай билгеле. Менә бу Ләйсәннең инде икенче баласы тугач, бигрәк тә ничектер шул кадәр якын, шул кадәр улысына да инде мин теге училищеда эшлим, эш вакыты бетә дә китәм, йөгерәм Ролан янына. Хәзер инде Ролан белән Эмма янына йөгерәм. Шуңа күрә менә эштән чыганда өйгә кайту турында уйлаган юк, китәм Ләйсәннәргә, шунда рәхәтләнеп, алар белән уйнап, кич белән инде кайтып китәм. Менә шул шатлыкларым, шул кадәр яраттыра, балаңны баласы балдан татлы дип зирәйтмиләр. Менә шул кадәр яраттыра торган кешеләр. Ул инде теге кичкенә каюм бар бит әле ландышларның. Ул каюм инде бөтенләй үзенчәлекле кеше, ул булай итеп карап тора инде, ул башта теге мин килеп кергәч әле без алар белән гел аралашып тормыйбыз. Ул булай итеп миңа карап тора инде, мин ала башласам җылый башлый инде ул балакаем. Аннан соң ияләнә дә, аннан соң инде тәрәк уйнап та алабыз шунда. Бик үзенчәлекле балалар. Менә 4 балан да име? 4-се дә 4 төрле. 4-се дә 4 төрле. Мин шаккатып торам. Ну, мин инде бик шатланып әйтәсем килә, әтиләре бик татарчаны үйдә татарча гына, башкача сөйләшү юк. Мин инде кирип шул кайбер чакта русча кыстырып китсәм, әни син татарчаңны онытмая дип миңа ландыш әйтеп. Сезгә дә шелтә белдерәләр. Ландыш миңа әйтеп куя инде. Шуңа күрә ул яктан да бөтенсе татарча бигебет сөйләшәләр, беләләр. Шуңа Алима ханым, кызыклы әңгәмә өчен, гаиләгезнең кызыклы якларын, әле моңарчы бәлки беркем дә ишетмәгән якларын ачканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә иҗади уңышлар теләп калабыз. Һәм инде без әйткәнчә, Римма Ибраһимованың оныклары бит бу дип, әле сезнең киләчәк буыныгызны да күреп, сокланып, гаҗәпләнеп, алар өчен сөенеп утырырга язсын безгә. Амин, шулай гына була күрсен. Сау сәламәт булсыннар. Илләр тыныч булсын. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз.